Дуслар, Интертат электрон газетасында біз инде яңа проект башлап җибәргән идек. Аның исеме Айсылу кияү сайлый дип атала. Һәм біз бүген Айсылуның үзен биргә чакырдык. Біз Айсылу белән инде безгә килгән анкеталарны караячакбыз. Һәм инде анкета тутырган егетләрне бераз аңладык. Айсылу ничегрәк біз бит инде менә анонсында чыгардык. Мин габгади кеше, шундый ук кеше һәм минем дә бәхетле буласым килә. Беренче чиратта төпле, эшчән, әти-әнисен хөрмәт итә торган, гаилә кыйммәтләрен аңлый торган кеше, яхшы юмор хисле һәм тормышны ярата торган кеше булырга тиеш. Башта шул турыда сөйләшик әле, ниндирәк сүзләр килеп иреште сиңа? Гомумән. Илгиз төрле фикерләр килеп иреште. Әлбәттә инде уңай булмаган фикерләр гел ешрак була. Менә Инстаграмда нигә булай итәсең, нигә кирәк ул сиңа, әллә бу пиармы дигән сүзләр дә килеп иреште. Танышлар да яза башлады. Нигә син булай итәсең дип бу төрле фикерләр килеп иреште. Күрәсең, бездә шундый стереотип бар, татар кызы андый адымга барырга тиеш түгелдер дип. Ләкин мин бу проектны кызыклы дип саныйм һәм нигә юк? Айсылу, ничек кенә булмасын, безгә инде анкеталар шактый килде. Килдеме? Бу син инде теге начар фикерләр күп ишетелде дисәң дә, егетләр барыбер яздылар. Һәм инде менә алар биредә. Карыйга. Син миңа рөхсәт итәсең бу үзең белән бергә карарга? Әлбәттә. Аха. Беренче анкета. Бу егетнең бигрәк тә мин белән танышасы киләдер инде беренче булгач. Балташтан дигән, Балташтан. Алар Балташтан Казанга килделәр микән соң мин белән күрешергә? Язгач киләләрдер инде. Белмим, мин Балташка күченергә әзер микән соң? Әзермесең бу да әйтәле? Белмим. Син авылга кайтыр идеңме яшәргә? Юк. Хәзерге вакытта юк, чөнки минем эшем инде беренчектә төзелеш оешмасында инженер дип язган. Димәк, төпле эш инде димәк, инженер. Шун ират профессиясе. Айсылу, сезгә нәрсә эш? Нинди профессия кешесе булу мөһим? Мөһим түгел, гомумән кеше эшләргә әзер булсын. Һәм иҗат кешесе, белмим, иҗат кешесе белән булып чыгармы икән? Һәм материаль яктан гаиләсен тәэмин итә алсын, шулай бит? Әлбәттә инде. Айсылуда сезгә нәрсә ошый? Тавышы һәм тышкы кыяфәте. Тавышы һәм тышкы кыяфәте, ул бит инде минем образны шаткан булаймы, мин үземне түгел. Мин сәхнәдәге. Ул мине белми дә инде булаймы? Ләкин минем эчке дөньям шар микән соң? Менә син менә шушы, мәсәлән, беренче анкетадагы егет белән әйтәләсеңме, менә мин аңа очрашыр идем дип. Хәзер үк анкетаны карагач ук. Фотосын карамы шагынамы? Юк. Фотосын карыйбыз иң башта. Иң мөһиме тышкы кыяфәт түгел, ләкин барыбер Игътибар итәргә кирәк. Барыбер. Син үзең ничек уйлыйсың? Мин игътибар итәргә кирәк дип уйлыйм, шулай. Киләсе анкетага күчәбез. Яшен язып тормаган. Яшен язмаган, ләкин туган көнне язган 15 март дигән. Димәк, бәлки үзегезне танырсыз. Балык. Син ышанасыңмы шунда йолдызнамәләргә, мәсәлән, туры килергә тиештеләр бит инде егет белән кыз? Бераз гына, бик алай, бик ышанам дип әйтә алмыйм. Син үзең нинди? Мин үгез бузау. Асылда сезгә нәрсә ошый? Тышкы кыяфәте. Тышкы кыяфәте. Кайда яшисез? Шаранда. Шаран бик ерак. Шаран ул Оренбург янында. Мин анда булганым концерт белән, бәлки бу кеше инде безнең концертта булган. Бәлки. Узган ел без булган идек анда. Номерын язган, ләкин социаль җилтәргә сылтамасын куймаган. Мин одноклассникта бар дигән. Бу кеше белән шалтыратып кына сөйләшә алачакбыз. Киләсе анкета. Монда барысы да юмор хисле кешеләр була. Туган көне Урал Рашитов белән бер көндә, тик бер елда гына түгел дигән. Димәк, бу музыка белән яхшы таныш кеше Урал Рашитовның туган көнен белгәч. Күрәсең, шулай мин уйлыйм, ул Башкортостандандыр, чөнки Урал Рашитовны алай яхшы белгәч. Шөгыле эшлим дигән. Иң мөһиме. Кем булыр? Эшләсә шул җиткән. Кайда яшисез? Эй, Өфем матур калам. Сиңа карап сыкланам, бер вакытта да мин сине яратудан туктамам. Мин бит үзем дә Өфөдән, тумышым белән. Шигырьләр белән язган әле. Тырышкан. Айсулла, сезгә нәрсә ошый? Моң. Моң дигән. Оригинал җавап шулай.
Бүтін тамашачылар да бит әле мине моңлы дип санамыйдыр. Мине моңлы дип саный, шуңа күрә. Социаль челтәргә сылтамасы бар. Күреп карый алабыз. Карыйсың димәк. Киләсе анкета. Бу егет миннән бераз яшьрәк. Шөгылен кара, бизнесмен. Уже бизнесмен зато. Бизнесмен. Күкмарадан. Әле Казаннан бер егет тә булмады. Күкмара, Болташ, Уфа. Айсылда сезгә нәрсә ошый? Күңеле. Күңеле дигән. Менә бу аңа бик зур плюс. Күңеле дип язган. Танышмы? Ну, әле мин аны бит күрмәдем, бәлки. Күңелен белгән кеше генә бит, таныш кеше генә беләдер бит кешене. Бәлки без танышбыздыр да. Киләсе анкета я. Уже туган көнен Шын татар исемле егет. Ләкин без әйтә алмыйбыз исемен. Айсылда сезгә нәрсә ошый? Туры сүзле булуы. Син туры сүзлеме? Син үзең Мин туры сүзле, мин үзем туры сүзле дип саныйм әйе. Нәрсә уйлыйм, барысын әйтеп барам. Кайын белгән бу кеше. Кайда яшисез? Авылда. Авылда. Шөгылегез машина ничек була микән? Машиналар белән бәлки шөгыльләнәләр. Авыл турында Айсылу инде үз фикерен әйтте. Юк, мин авылны бик яратам. Бәлки мин пенсияга чыккач авылга яшәргә күчерим. Ләкин кияү безгә бүген кирәк. Ну да, пенсияда гына кияүгә чыгып булмас. Туган көнен недер хаталар белән язган. Мин хата белән язган бик яратмыйм. Хаталы язганны яратмыйм. Укытучы баласы бит син шулай бит. Мин үзем дә укытучы бит. Әйе, үзең дә укытучы бит җитмәсәм дә күпләр белмидер. Айсылу безнең шулай җырчы гына түгел, ул әле укытучы да. Димәк, әзер булыгыз. Укытучы. Хата белән язмас. Айсылу анкеталар әле шактый тагын бар. Карап бетербез. Әйе, карап бетербез. Ничек сәгать дәвам итәбезме проектны? Бер башлагач дәвам итмичә булмас. Әйе. Безнең бит максатлар зурдан шулай бит. Максаттар зурдан, әйе, белмим, килеп чыгырмы юкмы анысы барысы да Алла кулында. Ләкин без ышанып калабыз, анкеталарны көтәбез. Менә бүген караган анкеталардан әле тагын караячакбыз. Син күрешергә әзерме? Кайсылары беләндер? Әлбәттә күрешәчәкбез, әлбәттә аралашачакбыз. Ләкин әлегә кем белән икәнен әйтә алмыйм. Димәк, хәл итеп бетерербез. Барсын да вакыт күрсәтер.